1-2 март көннәрендә Камал театры сәхнәсендә Казан бию ансамбленең 25 еллыгы. Шул уңайдан зур тамаша көтелә. Бу турыда тулырак студиябызның бүгенге кунагы Татарстанның халык артисты Казан бию ансамбле һәм Казан шәһәр филармониясының сәнгать җитәкчесе Чулпан Закирова белән әңгәмә корырбыз. Исәнмесез, хәерле көн, Чулпан. Исәнмесез. Менә безнең инде тамашачылар бик яхшы хәтерли. Казан хәзинәсе, Ефәк юлы кебек бию спектакльләрен тамашачы бик җылы кабул итте һәм быелгы тамаша нәрсә белән үзенчәлекле? Менә сез атап киткән проектлар ул инде үзенчә ничәмә елларның нәтиҗәсе. Без беренче көннән үк шул проектларга юл тоттык дип әйтергә дә була. Чөнки ансамбльне туплау ул бик җиңел эш түгел. Әлбәттә инде ул 1-2 биючедән башлана, 1-2 биюдән башланган әйбер иде. Бүгенге көндә безнең коллективыбызда 50дән артык биюче һәм 5 тоннага якын костюмнарыбыз бар икән. Зур эш спектакльбез бар. Димәк, biz бу 25 ел дәврендә бик тыгыз, бик катлаулы эшләгәнбез. Бу 25 ел дәврендә шактый эш эшләнгән дип уйлыйбыз. Бүгенге көндә соңгы спектакльбез 5 ел элек премьерабыз чыккач, бездән инде һәрвакыт нәрсә булса да көтәләр һәм шундый сүз дә йөри, бу Казан бию ансамбле нәрсә китереп чыгарыр икән тагын дип. Зак кына уйланып ятып, шулда пандемия вакытында бәлки булышкандыр. Без үзебезне бүтән юнәлештә сынап карарга булдык. Һәм бүгенге программабызда Голливуд сәнгатенә юл тоттык. Менә бит. Бу чыннан да безнең өчен зур яңалык, чөнки без моңа хәтлек һәрвакыт бөтен дөнья халык биюләре нигезендә эшләгән идек һәм программабызда бары тик халык биюләре тупланган идек. Бүгенге көндә ул немой кино вакытлары, Чарли Чаплин, Мерлин Монро, гангстерлар темасы һәм иң атаклы мюзикллар темаларына кіріп алдық. Һичшиксез ул бүтән тема безнең өчен, һичшиксез ул бүтән хәрәкәтләр һәм зур иҗат командасы эшләде бу елы. Безнең бөтен бию куючыларыбыз һәм режиссерларыбыз, художникларыбыз Мәскәүдән. Ничек килеп чыккандыр, үзебездә менә дер-дер калтырап, куркып көтеп торабыз. Тамашачы ничек кабул итер, чөнки Казан бию ансамбле башка, бүтән булып күренәчәк. Бүтән амплуада дип әйтергә кирәк инде, унаим. Бу бит инде без бөтенләй күчтек һәм үзгәрдек дигән сүз түгел. Без эзләнәбез һәрвакыт. Менә минем төп юнәлешем, төп максатым ул һәрвакыт эзләнүдә. Сәнгатьне аны һәрвакыт казып торырга кирәк, айкап торырга кирәк. Чөнки темалар шунхатлык күп, шунхатлык байлык бар тарихта. Бүгенге көндә бит инде бик атаклы Пушкинский карта буенча эшлибез яшьләрне җәлеп итәр өчен. Һәм миңа калса бу Голливуд темасы аларны булган сәнгать белән таныштырырга кирәктер. Һәм миңа калса бу яшьләр өчен Голливуд темасы бик кызыклы булып чыгар дип өметләнәм. Әлбәттә инде без бүгенге көндә бер отделение гына әзерлибез, чөнки ул бик зур проект, аны ничә айда гына әзерләп булмый. 1-2 мартта без үзебезне 25 ел дәврендә иң алтын хитлар the best дип атала беренче отделениесен шулар белән туплаячакбыз. Һәм икенче отделениедә без Голливуд дигән мюзиклның беренче бүлеген тәкъдим итәчәкбез. Һәм шулай итеп, Айзилә, сине дә, сезне дә кадерле дуслар, 1-2 март көнне Галиәскәр Камал исемендәге Татар театрында без сезне көтеп калабыз. Бик зур рәхмәт. Менә Казан бию ансамбленең 25 еллык тарихы бар дип без кат-кат әйттек. Шушы вакыт эчендә сез зур үсеш юлын үттегез. Һәм инде хәзер әйтергә мөмкин, сезнең инде үзегезнең иҗат кыйблагыгыз бар. Менә бу юлны үтү, ул сикәлтәле булдымы? Менә ничегрәк барды сезнең иҗат юлыгыз? Мин шулай дип җавап бирер идем. Һәрбер эшләнә торган зур эштә сикәлтәсез берничек тә булмый. Чөнки ул тере кешеләр, тере мөнәсәбәтләр, авырлыклар да булды һәм аларның шатлыклы вакыйгалары, моментлары күпкә
істәнрәк булып чыкты дип әйтәсем килә. Чөнки безнең коллективта чыннан торып фанатлар җыелган. Миннән башлап безнең костюмерыбызга хәтлек яраткан Ризалә апабыз ул үзенең әйберләренә шикелле карый юлланы. Менә шулай иттереп барлап тормаса, андагы вак-вак әйберләр, андагы менә кичкенә генә билдәмәләр, мыеклар, чәчләр, төрле аяк киемнәр, төрле фасында дисеңме, бөтенесен барлап, һәрберсенә матур гына капчыклар тегеп яшәмәсәме, менә шундый зур организм ул хезмәт барлыкка килмәс иде. Безгә шул яктан менә 25 ел дәврендә уңыш елмайды. Чөнки безнең коллективта биюне, сәнгатьне һәм менә яңа проектларны яратучы кешеләр җыелган. Сезнең чынлап та менә бию сәнгатен сайлаган кеше ул инде чынлап та монда инде физик мөмкинлекләрдә, дисциплина ягыннан да бу әлбәттә зур эш башкарыла монда, һәм инде арган чакларыгыз да буладыр, яшермибез ансында. Ә менә иртәгезне, менә безнең бит иртәнге тапшыру, һәм менә шушы иртәгезне сез гадәттә ничек башлыйсыз? Ничек итеп яхшы кәефкә үзегезне инде менә юнәлдерәсез? Беләсезме, менә кояшны күргәч, саф һаваны бөтен күкрәгем белән сулап алгач, кәеф үзе барлыкка килә. Чөнки мин яшим, мин иҗат итәргә әзер дип очып чыгып китәсең идән. Шунардан да зур бәхет булырга мөмкинме? Бик матур сүзләр, Чулпан. Чынлап та менә һәрбер кеше дә шулай итеп иртән уянуга, кояшны күреп, һәм инде сезне әйтмешли, тулы һаваны сулап, әйбәттә, тулы күкрәк дөнья, мин әзер сиңа ачык дип. Шул бит инде ул яшәүнең яме. Шул бәхет, әйе. Бик зур рәхмәт бүген иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен, һәм инде әлбәттә инде без барлык тамашачыларыбызны тагын бер кат искәртеп әйтәбез, 1-2 март көннәрендә көтеп калабыз.